Hayırlı gün исәнмесез, Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Узып баручы атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Бу атнада Татарстанда район һәм шәһәр советлары сессияләре башланды. Пәнҗешәмбе узган елгы эш нәтиҗәсенә йомгакны Нурлат белән Аксубайда ясадылар. Киңәшмәләрдә Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Аксубайда медицина тармагы проблемаларына аерым тукталдылар. Районның үзәк хастаханәсенә табиблар җитми. Кирәк булган белгечләрнең яртысына якыны юк. Гәрчә, эш шартлары ел саен яхшырып торса да. Кыен хәлдән ничек чыгалар? Район сессиясендә тагын нинди мәсьәләләр күтәрелүе турында Илдар Сафиуллин репортажы. Фәрит Мөхәммәтшин сырхауханәгә керүгә авырулардан хәл-әхвәлләрен сораша. Төзекләндерелгән бинада уңайлыклар ничексез канәгатьме ди. Халык мондагы медицина хезмәтен уңай бәяли. Резидә Мингалиева табибларга еш бара икән. Аның әйтүенчә, ремонттан соң мондагы шартлар шәһәрнекенә тиң. Атна сайын киләбез, иптәшем белән консаларга киләбез. Безгә бер барлык мөмкинлекләр дә бар. Аксубай үзәк сырхауханәсе 40 ел элек төзелгән. Күптән түгел капиталь ремонт ясаганнар. 30 миллион сум федераль акча тотылган. Ишек тәрәзәләр алыштырылган, диварлар тигезләнгән, буялган, электр канализация системасы яңартылган. Заманча медицина аппаратлары һәм җиһазлар өчен республика казнасыннан акча бирелгән. Бинаны заманча җиһазландыру белән бер рәттән пациентлар өчен заманча уңайлыклар да булдырганнар. Мисал өчен, менә бу кабинетта анализ тапшыралар, икенче якта УЗИ, ә инде күрше кабинетта табиб авыруларны кабул итә. Моңа кадәр исә ширле кешеләр узак вакыт үткәреп, төрле корылмаларда медицина тикшерү үтеп йөргән. Хәзер барысы да янәшәдә генә. Дөрес хәл итәсе мәсьәләләр дә бар. Табиблар җитеп бетми, аеруча махсус белгечлектәгеләре. Аксубай сырхауханәсе 58% гына медицина хезмәткәрләре белән тәэмин ителгән. Дөрес, иң кирәкле табибларга ихтыяҗ югансы, ел саен яшьләрне җәлеп итәбез ди хастаханә җитәкчелеге. Милли проектларның берсе квалификациялы кадрлар белән тәэмин итү безнең учреждениеләрне. Программа эшләй, земский доктор программасы бездә эшләй. Аннары республика безгә грант бирә. Моны 7 февраль көне безгә эшкә чыга бер гаилә, врачлар гаиләсе Казаннан киләләр. Үзе, значит, терапевт, хатыны дерматовенеролог. Откуда приехали? Фәрит Мөхәммәтшин медицина хезмәткәрләренең эш шартлары белән кызыксына. Сергей Цыганов табиб 4 ел элек Чувашиядән күченеп килгән. Всем доволен, квартиру дали, работа хорошая, все нормально. Сәламәтлекнең тагы бер бик мөһим чыганагы ул җыр бию һәм уен көлке. Аксубай күп милләтле халыклар яшәтергән районнарның берсе хәзерге вакытта без мәдәният йортында. Менә монда күп милләтле халыкларның тату яшәвен тасвирлаучы күргәзмә оештырганнар. Менә бу Чуваш милләтеннән булган халыклар булса да сыздырып татарча гармонда уйныйлар. Хәзер алар безгә җырлап та күрсәтәчәк. Сез матур кызлар дип җырланса да, авылларда әбиләр генә калып бара ди район советы җыелышында катнашучылар. Калалардан еракта урнашкан салалар картая, яшьләр шәһәргә китү ягын карый. Моны хәл итү усулларының берсе яңа эш урыннары булдыру. Тырыш, актив кешеләргә күбрәк мөмкинлекләр ачу шарт ди Фәрит Мөхәммәтшин. Резерв бармы? Бар. На ваших-то землях. Да с вашим-то народом. Трудолюбивым, профессионально подготовленным, трэш-холом. Работаем в условиях санкционных ограничений. Европа, блядь, шлями взбит хадр, недружественной страной. И вот устанавливается то в Москве, то в исламских республиках, то в Казахстане. Китай собираемся с делегацией. Ищем рынки сбыта нашей продукции. Узган ел районда дистәләгән объект ремонтланган, мәктәп, балалар бакчасы, торак йортлар төзекләндерелгән, ил-күләм проектлардан актив файдаланылар. Быел да башкарасы эшләр гаять күп ди район башлыгы. Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гриф гадәтләре елы дип игълан ителде. Милли традицияләрне саклау һәм аларны яшь буынга тапшыру максатыннан бүген районда планды эш алып барыла. Безнең районның рус, чуваш һәм татарлар тату яшәгән күп милләтле булуын искә алып, чаралар барлык халыкларның гриф гадәтләрен искә алып үткәрелә. Авыл хуҗалыгы һәм җитештерү буенча республика күләмендәге рейтингта Аксубай 15нче баскычта, эчке территория продукциясе 7%-ка арткан. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, алда торган бурычларның тагын берсе кулланылмый торган җирләрне булдырмау. Аяк астындагы байлыкны файдалана белергә кирәк. Вывод, который главный мы делаем, чтобы вместе с республикой сделали все возможное в этот непростой, ушедший в историю 22 год, для того, чтобы реализовать свои
сверстанные планы. Не хочу выглядеть таким добреньким перед вами, сказать, что у вас все в ажуре, все хорошо, у вас не осталось проблем, над которыми надо работать, у вас их, может быть, даже меньше не стало. Однако нацеленность, плановость подхода к этим задачам здесь очевидна. Дәүләт Совет рәисе әйтүенчә, Аксубайның төп байлыгы күп милләтле халкы, монда яшәүчеләрнең яртысын диярлек чуашлар тәшкил итә. Калганы татарлар һәм руслар. Киләчәктә дә тату һәм бердәм булып яшәсәк, барлык сынауларны җиңеп чыгарбыз, куелган бурычларны үтәрбез, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Көннең икенче яртысында Фәрит Мөхәммәтшин Нурлат районына барды. Биредә ул башта шәһәрнең беренче мәктәбендә булды. Әлеге уку йорты үсеш ноктасы федераль проектында катнаша. Аңа 60 ел элек нигез салынган. Былтыр капиталь төзекләндерелгән. Химия, биология, физиканы тирәнтен өйрәнү өчен яңа мөмкинлекләр барлыкка килгән. Мәктәптә 670 бала укый, шуларның 85-е беренче сыйныфта. Фәрит Мөхәммәтшин Нурлат районының хисап сессиясе утырышында да катнашты. Бу җирлектә тулаем территория продукты күләме узган ел 88 миллиард сумны тәшкил иткән. Район икътисадының зур өлешен нефть тармагы алып тора. Районда мөгезле эре терлекнең баш санында сөт күләме дә арта. Халыкны эчә торган су белән тәэмин итүгә зур игътибар бирелә. Безнең Ишегалды президент программасы буенча 24 Ишегалды төзекләндерелгән. Яңа Иглай авылында ФАП ачылган. Район хастаханәсенең бер бүлегенә ремонт ясалган. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Нурлат республикада 23-нче урында бара. Күтәрделәр, безгә су кирәк, чиста су кирәк дип Нурлатта менә җитәкче районның главасы әйтте. Biz bu işini başkara başladık, işli başladık. Allah birsa bıyıl biz onu işle bitirip kirtemiz dedi. Hem şunday meseleler vardır o turmuş bulgaç. Benim şanışım tağın bir artıp kayta. Avur yılının her bir prosentka arttırıp işlegen, netice algan rayonga rahmet eytesi kile. Nige degende bunun kişinin hizmeti, jitekçilerinin uyuşturu səlati görünüp tura, ayırmaşıq. Бердәм Россия партиясе проектларын нәтиҗәле итеп тормышка ашыру өчен халык белән тыгыз элемтәдә торырга кирәк. Фәрит Мөхәммәтшин шундый бурыч куйды. Партиянең президиум утырышында узган елга йомгак ясадылар. Яңа планнар корылды. Татарстанда Бердәм Россиянең 19 проекты гамәлдә. Алар икътисад, социаль тармак, мәдәният, яшьләр белән эшләүгә кагыла. Былтыр самбо, цифрлы Россия һәм эшмәкәрлек дигәннәр дә өстәлгән. Мондый проектлар бер яктан республикада барган вакыйгаларның үзәгендә кайнарга ярдәм итә. Икенчедән күп милләтле халыкны берләштерү, икътисадны ныгытуга өлеш кертә, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Тагын яңа бурычлар күп. Әле кайсы бер проект җиренә җиткереп дөньяга ашты дип әйтергә иртәрәк. Мин бүген менә һәрбер шәһәребезгә, һәрбер район партия җитәкчелегенә шушындый мөрәҗәгать белән чыктым. Тагын бер кат бу мәсьәләне карап, халык арасында булып, ошо проектларны дөньяга ашырга кирәк дигән ният белән. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Советының комитетлар башлыклары һәм алар каршында уешкан экспертлар советы рәисләре белән очрашты. Парламентта 8 комитетның шундый советлары эшли. Алар арасында дәүләт һәм муниципаль хакимият вәкилләре дә, иҗтимагый уешма җитәкчеләре дә, фәнишлекләре дә бар. Әлеге белгечләр закон чыгару эшчәнлегенең нәтиҗәлелеген арттырырга ярдәм итәргә тиеш, ди парламент башлыгы. Ул аларны халык белән даими элемтәдә торырга, төрле министрлыкларның утырышларында катнашырга чакырды. Шулай ук кабул ителгән яки кире кагылган закон проектларына бәя биреп, халыкка тәэсирен өйрәнергә кирәк, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Наверное, немного таких субъектов, которые вот такой формат взаимодействия нашли. И вот такая смычка, вот так организованная работа позволяет нам более уверенно принимать решения, полагаясь и на ваш огромный опыт, и практику, и то, что вы представляете широкий круг наших людей, которые доносят до всех избирателей, до всего населения нашей республики суть принятых решений парламентом Республики Татарстан. Бу атнада Казанда Идел буе округының хатын-кыз депутатлары стратегик сессиягә нәтиҗә ясады. Аларның эшендә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Идел буе төбәкләрендәге хатын-кыз депутатлар берләшеп эшләргә Татарстан парламентының Мәрхәмәт милосердие берләшмәсе әгъзалары өндәгән. Ел дәвамында социаль юнәлештә үз тәкъдимнәрен туплап, закон чыгару органнарына җибәрәләр. Аларның ерак торак пунктларда яшәүчеләргә дарулар китерү турындагысы кабул ителеп, хәзер инде федераль законга әйләнгән. Хәл итәсе мәсьәләләр дә шактый. Мәсәлән,
Арфан ауруларын дәвалау өчен кыйммәтле даруларны алганда халыкка ярдәм кирәк. 6%-лы гаилә ипотекасын бөтен ил буенча җәелдерергә тәкъдим итәләр. Шулай ук авыл җирлекләрендә яхшы яшәсеннәр өчен җитәрлек күләмдә финанслар кирәк ди хатын-кыз депутатлар. 22 ел буйлап барды. Без бөтен 13 регион белән дә эшне алып бардык. Һәрбер региондагы хатын-кыз депутатлар үзләренең инициативалары белән чыгыш ясадылар. 110 инициатива җыелды. Шушы инициатива федераль министрлыкларга җибәрелде, дәүләт думасына. Һәм шуннан җавапларны алып, без шундый таблица төзедек. Зародившись здесь, в Татарстане, сегодня можно с уверенностью сказать, что во всех субъектах Приморского федерального округа работа депутатской группы женщин серьезно активизировалась и выполняет очень важную, практически незаменимую роль в жизни не только парламентов, но и в жизни субъектов Российской Федерации. 1 февральдан Татарстан мәктәпләрендә парламент дәресләре башлана. Быел алар «Без Россия гражданнар» дип аталачак. Бу дәресләр милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы чарасы буларак та оештырыла. Бу атнада дәүләт сайтына республика районнарыннан укытучылар килде. Алар Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашып, парламент дәресләрен уздыруның үзенчәлекләре һәм мәктәпләрдә белем бирү хакында сөйләште. Фәрит Мөхәммәтшин яшь буында ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләүнең мөһим булуын билгеләп үтә. Бигрәк тә хәзер бу юнәлештә гаилә һәм мәктәп бергә эшләргә тиеш ди парламент башлыгы. 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Парламент дәресләре дәүләт сайты белән Мәгариф министрлыгының уртак проекты. Бүгенге көндә яшьләребезгә бик тәэсире зур итә теге яктан чит илләрдән килгән җыен булмаган яңалыклар. Алардан ничек яшьләребезне саклап калырга һәм алар белән ничек итеп бу дәресне үткәреп, аларның патриотизмын менә шушы үзенең яшәгән иленең яратуын алда моторына оештырырга дигән ният белән узды. Парламент дәресләре инде безнең җирлегебездә бик актив рәвештә алып барыла. Аны инде төрле формаларда үткәрелер, дискуссия форматында да үтә, депутатлар белән очрашулар белән дә үтә. Ничек депутат булырга, депутат булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ул әһәмиятле, чөнки балалар дәүләт турында беләләр һәм инде патриотик хисләр уяна балалар. Туган якны ярату, чөнки парламент дәресләре ул сәясәт генә түгел. Бу атнада Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы рәсми рәвештә ачылды. Тантана Казан Экспода Рөстәм Миңнеханов катнашында узган Мәдәният министрлыгы коллегиясе белән үрелеп барды. Буыннан буынга күчә торган рухи хәзинәләрне өйрәнүгә һәрвакыт аерым игътибар бирелергә тиеш. Бу ел халыкларның милли үзенчәлекләрен танытуга тагын бер этәргеч булып торырга тиеш ди Рөстәм Миңнеханов. Гамәлдә бу бурычларны ничек тормышка ашырырга җыйналар? Бу турыда Татарстан Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов белән Гөлнә Сәйфетдинова әңгәмә кырды. Ирек Илдусович, хәерле көннәр. Исәнмесез. Ирек Илдусович, бу атнада Мәдәният министрлыгы коллегиясендә милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елына старт бирелде. Әлеге елны уздыруга әзерлектә катнашкан кеше буларак әйтегез әле, бу елда төп нәрсәгә игътибар биреләчәк? Шунлыкта менә ул матур сүзләр генә түгел, Татарстанда һәр елны милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы дип әйтергә мөмкин. Чөнки бу игътибар ул һәр вакыт бар. Менә Татарстанның Халыклар ассамблеясы, Халыклар дуслыгы эшчәнлеген искә алсак та, ассамблеяга 30 ел бит инде. Дуслык йортына да 30 елга якын. Һәм бүгенге көндә менә ассамблея гаиләсендә 250дән артык милли мәдәни оешма эшләп килә республика күләмендә. Аларның менә 37сенең офислары дуслык йортында урнашкан. Әмма һәрбер менә республика оешмасы артында дистәләгән милли оешмалар тагын тора. Һәм бу эш киң күләмдә җәелгән республиканың һәрбер районында, моннан тыш әле 13 дуслык йорты һәм үзәге эшләп килә. Ягъни бу көндәлек эш. Менә ул быел гына туган телләр елы яки мәдәниятләр елы дип игълан иттек тә, эш башланды дигән сүз түгел. Көндәлек эш ул һәрвакыт бара. Бүгенге көндә Татарстан Республикасында шушы милли хәрәкәттә, милли бәйрәмнәрдә, милли сыйныфларда, китапханәләрдә катнашучылар саны ул 800 меңнән артып китә. Ягъни
шушы милли хәрәкәт эшендә республикада яшәүче һәр 4 кешенең берсе турыдан-туры катнаша дигән сүз. Димәк, бу ел дәвамында республикада яшәүче халыкларның милли үзенчәлекләрен танытуга тагын да ныграк игътибар биреләчәк. Бәлки менә бу милләтләр вәкилләре үзләре үк сезгә тәкъдимнәр белән чыккандыр. Менә шулай эшләсәк ничек булар, шуны эшләргә иде дип. Гомумән Татарстан халыклары ассамблеясының дуслык йортының үзенчәлеге нәрсәдә? Без бит чара уйлап табып утыручылар түгел. Безгә чараны халык үзе, ягъни милли оешма вәкилләре тәкъдим итә. Менә безнең бер кайчанда шушы түгәрәк өстәл артында нәрсә эшлек микән дип җыелган юк. Без һәр вакыт инде теге яки бу оешманың шушындый теләге бар, шундый соравы бар, мәнфәгате бар, ничек хәл итәргә дип җыелабыз. Гомумән, менә озак еллар милли сәясәт өлкәсендә эшләгән кеше буларак, минем менә бер үзебез ясаган ачышны сезгә җиткерәсем килә. Милли оешма ул ансамбль түгел. Менә ул кемнеңдер җырлыйсы, биюсе килүдән барлыкка килә торган берәмлек түгел. Җырлыйсы килгән кешеләр җыелса, менә ул җыр ансамбле барлыкка килер иде. Биюче кешеләр җыелса, бию ансамбле барлыкка килер. Милли оешма кайчан оеша? Шишелмәгән проблема булганга күрә. Менә бу районда теге яки бу халыкның ниндидер еллар дәвамында шишелмичә килә торган проблемасы бар. Менә шул проблема тирәсендә барлыкка килә иҗтимагый милли оешма. Шушындый оешмалар бүген 250-дән артык. Димәк, республикабызда 250 төрле проблема белән шөгыльләнүче битараф булмаган кешеләр төркемнәре бар. Булар безнең милли мәдәни оешмалар. Без беләбез инде Уяв, Сыймык, Петрау кебек бәйрәмнәр үткәреләме? Республика күләмендә шул вакытта менә аз санлы милләтләр бәйрәмнәре күләгәдә калмыймы, менә аларда үпкә белдермиме сезгә? Беләсезме, намусыбыз чиста нәрсәдән? Шушы 30 ел дәвамында ассамблея ул менә ике принцип белән эшли. Аның беренчесе бер халык, бер тавыш, один народ, один голос. Ягъни менә ассамблеяда бу зуррак халык, моңа игътибар күбрәк кирәк, бу кичкенә халык мосы көтеп торыр дигән принцип юк. Менә һәрбер халык үзенең проблемасы белән килә икән, ул проблемаларның һәрберсе өстендә без бер тигез игътибар белән эшлибез. Икенчесе, без кагылмыйбыз сәясәткә һәм дини мәсьәләләргә. Менә шушы ике принцип. Бер халык, бер тавыш һәм сәясәткә, дингә кысылмаска дигән. Менә бүгенге көндә искә алсак, Азәрбайҗан дәүләте белән Әрмән дәүләтенең әйтик шишелмәгән мәсьәләләре бик күп. Бездә Әрмән оешмалары да бар, Азәрбайҗан оешмалары да бар. Әмма без эшне низахка җиткермәскә тырышабыз һәм Аллага шөкер бүгенге көндә моңа ирешеп киләбез. Чөнки менә бу сәясәткә кысылмаска, үзегезнең тарихи ватаныгыздагы проблемаларны бу җирлеккә күчермәскә дигән мәсьәлә өстендә эшләү ул безнең төп бурычларыбызның берсе. Быелга билгеләнгән чаралар планы бар бит индеме? Әгәр дә менә аерым тукталып килсәк, нинди юнәлештә эш башкарылачак? Шул ук бәлки иҗат коллективларын костюмнар белән тәэмин итү, якшәмбе мәктәпләренә булышу. Бөтенләй өр-яңа юнәлешләр барлыкка килә дип әйтсәк, ул дөрес булмас иде. Юнәлешләребез шул ук кала, әмма алар киңәя бара, тирәнәя бара. Менә эшләнгән эшләрнең, юнәлешләрнең дөрес булуын исбатлаучы саннар бар бит. Менә яңа уку елы башланды. Безнең якшәмбе мәктәбе бар бит инде. Анда ел сайын 400-дән артык бала шөгыльләнә. Былтыр 19 тел өйрәнелә иде. Менә шушы милли оешмалар, алар бит инде үзләренең төп ихтиҗларының берсе буларак туган телне өйрәтүне, булдыруны сорыйлар. Менә былтыр 19 тел өйрәнә идек. Быел якшәмбе мәктәбенә үз балаларын алып килгән кешеләр саны 500-дән артып китте. 22 телгә менеп җиттек. Яңадан 4 тел өстәлде. Ягъни әйтәсем килә, җәмгыятьтә менә бу милли традицияларга, туган телгә, гореф-гадәтләргә игътибар ул арта. Татарстан халыклар дуслыгы йортындагы менә костюмнар паркы тулысынча яңартылачак. Бүгенге көндә бездә 3 костюмерны эшләп килә. Һәрбер халыкның 15-20 комплект үзенең костюмы бар. Һәм бу чынлыкта менә зур хәзинә, чөнки милли оешмага үз чарасын оештырып җибәрү өчен күп әйбер кирәк.
концерт залы да керек, ул безнең бар. Милли уен кораллары да керек, ул безнең бар. Профессиональ музыкантлар, методистлар, режиссерлар ярдәме керек. Без бу ярдәмне дә бирәбез. Әмма менә төп хәзинә ул милли костюмнар. Инде менә 30 ел дәвамында без халыклар дуслыгы йортындагы милли костюмнар паркын һәрвакыт яңартып торабыз. Аларның тарихи ватаннарыннан да кайтарабыз, тектерәбез дә. Әмма быел республика җитәкчелеге бу паркны икеләтә арттырырга мөмкинлек тудырды. Ягъни һәрбер оешма бүләк буларак үзенең костюм паркын менә икеләтә диярлек арттыра алачак. Һәм икенче зур бүләк халыклар дуслыгы йортының бу бинасында эшли башлаганда без аның шушындый актив оешма булыр дип күз алдына китермәгән идек. 400 зур чара ул дуслык йорты көн сайын эшли дигән сүз. Шуннан да менә 11 ел эчендә бинабыз шактый тузды һәм республика җитәкчелеге бинаны яңарту өчен, моңа яңа җиһазлар алу өчен, сәхнәбезне яңарту өчен шулай ук ремонтны планга кертелде. Без уйлыйбыз, быел ремонт эшләре башланып китәр дип, бүгенге көндә менә Татарстанның халыклар дуслыгы тагын да заманчарак, уңайлырак булсын өчен аның ремонтын проектлау эшләре бара. Шушы елдан нинди нәтиҗә көтәсез сез? Әлбәттә, ул үзеңнең эшеңә игътибар булуны тою, ул канат бирә. Ул басып торырга җирлек бирә. Без беләбез, менә без шушы мәсьәләләрне эшләүдә, бу катлаулы четерекле эштә чынлыкта без ялгыз түгел. Моңа һәрвакыт дәүләтнең игътибары бар. Гомумән, милли сәясәт уңышлы барсын өчен аның эш таяну ноктасы булырга тиеш. Ул беренчедән, әлбәттә, әйткәнемчә, без бит үзебез бу проблемаларны уйлап чыгарып йөрүче кешеләр түгел. Бу проблемаларны безгә милли җәмәгатьчелек куя. Менә беренче таяну ноктасы ул сәламәт иҗтимагый хәрәкәтләр булу. Бүгенге көндә Татарстанда беренче таяну ноктасы сәламәт иҗтимагый хәрәкәтләр бар. Менә шушы милли оешмалар, алар безнең таянычыбыз. Икенче таяну ноктасы ул да булса дәүләт ярдәме. Чөнки милли җәмәгатьчелек ул төрле мәсьәләләр күтәрергә мөмкин, проблемалар җитәрлек, әмма дәүләт ярдәм кулын сузмаса, әлбәттә, ул аяныч кына тудырыр иде. Менә аның баласын туган теленә өйрәтәсе килә, әгәр дә шушы ук якшәмбе мәктәбе булмый икән, демәк бу мәсьәлә бит хәл ителмәс иде. Ә якшәмбе мәктәбенә килгән балалардан әле милли ансамбль барлыкка килә. Ул милли ансамбль барлыкка килгәч, аның ата-аналары да шунда йөри башлый, милли бәйрәм уеша, концерт барлыкка килә, таҗик яшьләре мондый тәкъдимнәр белән килә, үзбәк аксакаллары мондый белән килә, Мары, Удмурт, Чуваш, Мордва милли хәрәкәтләре бүген бик активлардан, без моның өчен бик шатланабыз, чөнки бу халыкларның бүтән ватаны юк. Менә безнең ватаныбыз ул Татарстан, Россия Федерациясы, һәм безнең милли мәсьәләләребез я шушында хәл ителә, я кызганычка каршылар бер кая да хәл ителмәй. Бүген әйтергә мөмкин, Татарстан Республикасында бу милли мәсьәләләрне хәл итү өчен бик излекле, көндәлекле эш бара. Өченче таяну ноктасы ул һәрбер халыкка үзенең тарихи ватаны белән элемтәне югалтмаска мөмкинлек тудыру. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бу ел уңышлы булсын дип телик. Амин, шулай булсын. Бүгенге менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.